Башкортостан Олы Урал хукмагы федераль проектында катнаша. Ул Рәсәйнең берничә регионы менән берлектә башкарыла. Проектта тормышка ашыруда республиканың аерым сакланган табигать биләмәләре дирекциясе катнаша. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Республикаһы аерым сакланган табигать биләмәләре дирекциясенең бүлеге тәкъсиһе Римма Галиева. Һаумыгыз, Римма Талхана. Һаумыгыз. Римма Талхана, шулай итеп, был зур проект, федераль проект дип әйтергә була, һәм монда берничә безнең күрше төбәкләрдә катнаша. Башкортостан шул исәптән ничә төбәкләр белән берлектә эшләйһегез? Бұл Олы Урал хукмагы проекты былтыр нәйгә сықты инде, Олы хукмакка дип әйтәйек. Һәм ошо проектка безнең Башкортстандан үз аерым саклану биләмәләре, Иремәл табигый паркы, Мурадым тарлавыгы табигый паркы һәм табигый заказник Алтын сулык инде. Былтыр инде без ошо хукмактарды билгеләп, трактор эшләп, ошо проектта катнаша башланык һәм бик зур матур китап сыкты. Олы Урал хукмагы буенча ошо китаптарды көз көне без бөтә библиотекаларга йыелып, Күгәрсен районында, Уфа район, Өфө районында, Белорет районында библиотекалар балаларды сакырып презентовать иттек. Ошо хукмак турында һөйләнек һәм 40 китап һәрбер библиотекага калдырдык инде ошо матур китаптарды. Бұл проект дәвам итә. Мына грант яз көне бит инде игълан ителде. Рәсәй президенты грантының асылды табигатты һаклау фонды. Ошонда без проект язып бердек. Ошо хукмакты артабанда инфраструктураларын яхшыртыр өчен. Мен хәзер Рәсәй президенты грантына башкарыла бу проект. Бұл проект шул Рәсәй президенты грантына башкарыласак, ошо грант буенча инде безнең хукмактарда хәзер информационный стендтар буласак һәм онда юнәлештәр, координаталар, GPS координаталар гына түгел, онда инде QR-код менән биреләсәк аудиогид. Без инде әзерләйбез информация бу аудиогидка. Ошо табигать паркының табигать кумарткалары буенча, тарихы, әкият дөньяһы буенча, яндыктар, үсемлектәр дөньяһы буенча, тулыгынча кеше инде ошо QR-кодты үзенә күчереп алала, информационный стендта яки безнең дирекциянең сайтына инеп, китеп бара хукмактан һәм тыңлап китеп бара. Димәк, буны сайтта гына тыңламайһың, алдан үзеңнең телефоныңа, гаджетыңа күчереп куяһың да, сәфәр булганда тыңларга мөмкин. Сәфәр булганда тыңларга мөмкин. Шундый һәм шулай ук ошо буенча грант буенча инде без 20 экологик дәресләр буласак, видео дәресләр. Уларды инде без үзебезнең платформаларда, партнерларның платформаһында, безнең сайттарда буласак, ошо видео дәресләрне карарга буласак. Һәм теләгән һәркем карый ала. Теләгән һәркем карый ала. Һәм насар ишеткән, насар күргән кешеләр өчен дә аудиогидта кулланылсак, ошо экологик дәресләр буенча алар өчен дә безнең 20 дәрес эшләнәчәк. Бу дәресләр нимә турында була? Экологик мәгърифәтчелек тинеге бер максаты. Экологик мәгърифәтчелек, чөнки безнең ошо Олы Урал хукмагы ул Рәсәйдә иң зур, иң озын дип әйтәм икән, 2000 сакрым дагы хукмак буласак. Бына төп форумга килеп иттек әлеге вакытта. Нинди төбәкләр менән хезмәттәшлектә эшләйһегез бу проектта? Бында инде ул безнең халыкара, чөнки Казакстанда катнаша. Казакстанда бар. Чөнки Урал таудлары Казакстандан Мугаджара таудларына барып җитә бит инде. Казакстан, Орынбур, Башкортстан, Силәбе, Свердловск һәм Пермь өлкәләре. 5 өлкә һәм ошо хукмак безнең 50 аерылса хакланган биләмәләр буенча үтәсәк, федераль, региональ, төрле нидәрдән үтәсәк, биләмәләрдән
Башкортстанда тимәк Куарсын районында башлана Мородом тарлагында һәм учалыга Иремәлгә барып иткәнсә дәвам итә. Әйе, Иремәлгә һәм Алтын солык. Дөйем алганда озынлыгы Алтын солык аша үтеп Иремәлгә барып итә. Әйе. Дөйем алганда озынлыгы ошо Улы Урал хукмагының. Дөйем алганда бөтәһе Урал буенча яяу йөргән хукмак буенча 2000 Әгәр дә инде нидә автомобильдә үтән икән 2000, һауда йөзән икән 3000 сакрым һәм велосипедта үтән икән 2000 сакрым. Шундый озын ней буласак хукмак һәм анда, конечно, менә нитеп әйтәгәндә радиаль нидәр буласак маршруттар. Нидән үткән маршрутта үткән вакытта ошо зур платформалар инде ошо хукмакты кемдер теләй үтергә, алар карайдар һәм күрәләр инде нинди матур табигать кумарткаларын күреп була ошо хукмакта үткәндә. Һәм олардың бөтә улар тураһында һөйләнелгән, координаталар бөтә мәгълүматлар анда тупланыла. Ничек үтергә моны? Кайдан бында катнашырга була? Һеҙҙең сайтта теркәлергә кәрәкме? Монда нейдең айрым Олы Урал хукмагының үҙенең айрым сайты бар. Ошонда теркәлеп эшләнергә була. Менә быел инде безнең Орынбур өлкәһенән Оксана дигән кызыкай Урал на каблуках дип проект менән сыгып китте, бөрүде. Үксәле туфлиларда әллә? Үксәле туфлиларда дип. Һәм әле уның безнең Башкортстандан үтте, әле менә Силәбе өлкәһенән үтте, нидән үтте, һәр Пермь өлкәһендә. Ошо нисә 3 ай, уже 3 ай үтеп. Өс регионда үтеп китте. Әйе, 4. Ул был хукмак нисек бына күз алдына килтерәмсә, минем ул өзлөкһөз хукмак. Ул димәк өзлөкһөз түгел. Өзлөкһөз түгел, аны айрым өлештәр менән любой региондан инеп үтергә була. Үзенә охшаган ерләрдә. Һеҙ халыкара проект дигән. Һәр проекттың үзенең максаты, актуальлыгы, әһәмияте була. Бына ошо халыкара проект ул нинди проблемаларга игътибар итә? Был инде менә дөньяла ошондой хукмактар байтактан эшләнелгән бар. Акышта алһаң, менә Кордильер зур хукмактары бар, 1000 сакрымга иткән. Төркияне алһаң, анда Ликейская тропатыйлар 1000 сакрым үткән бүтән идәр менән. Шундый урындарда һәр кем, һәр ил дип әйтә икән, туристларны ялеп итерсен, ошондый хукмактар тәкъдим итә. Һәм менә бу Олы Урал хукмагы безнең Рәсәйдә беренче шундый зур хукмак. Әлбәттә безнең менә Байкал яктарында, Алтай яктарында бар, 2000 сакрымдык булган хукмактар әле Рәсәйдә юк. Шуның соң ул беренче хукмактарның һәм ошо проектка безнең инеүебез өчен без үҙебез бик шатбыз, чөнки ул бөтә Рәсәй күләмендә безнең табигать биләмәләре тураһында һөйләп була, күрһәтеп була, ялеп итеп була. Шуның өчен бу проектка инеү бик әһәмиятле дип уйлыйм. Димәк, төп максаттарның береһе был һөйләү, күрһәтү, аңлату үзебезнең уникаль табигать кумарткалары тураһында һәм мөгаенда уларда һаклау тураһындалар. Чөнки туристларны ялеп иткәндә без табигатьтә һаклау тураһында уйланырга тиеш. Күбрәк менә шул проект инде безнең Олы Урал проектының яшел һыдаты дип атала. Чөнки мәгърифият буенча күп эш алып бара кирәк. Табигатьтең матур кумарткаларын күрһәтү генә бик аз. Кешеләр өчен ошоны кумартканы ничек итеп киләсәк буыннарга хаклап алып калу бик зур мәсьәлә булып тора. Һәм аны төрле ысулдар кулланыр кирәк. Төрлесә итеп ялеп итеп кешеләргә аңлатыр кирәк. Ошо хукмактардан үткәндә кешеләрнең күз карашы үзгәрергә тиеш, дөньяга карашы үзгәрергә тиеш. Үзенең ошо табигать кысагының бер өлеше, бер ние икәнен ул аңларга тиеш һәм табигатьтең киләсәге тураһында уйланырга тиеш һәм актуаль экологик проблемалар булган вакытта
игътибарһыз булып калырга тиеш түгел. Менә төп мәсьәлә безнең шунда тора. Әлегә тиклем, ошо проектты тормышка ашырганга тиклем, был яһәттән һезнең тәҗрибә байтак кына ине. Ошо ниндәй тәҗрибәләрне телгә ала үтә алаһыгыз? Нисек әлеге вакытта без туристларны ла ялп итәбез һәм табигатьтә лә һаклайбыз? Әлбиттә, менә әлеге көндә инде бик зур мәсьәлә булып тора, чөнки безнең бит инде төп бурыс элек табигатьтә һаклау. Туристлар әлбиттә килә торгандары безнең хукмактардан йөриләр, елдан-ел аларның саны арта бара. Ләкин әлеге көндә менә хәзер зур эш эске туризмды үстерү буенча бик күп кагыйдәләр кабул ителде, норматив актлар кабул ителде, талап итүче бүтән нимәләр язылып чыкты, нисек булырга тиеш, нисек итеп аны оештырырга тиештәр, нисек хәвефсезлекте, нисек хаклау буенча, бигрәк тә хәвефсезлекте хаклау буенча. Кешеләрнең туристларның саны арту менән әлбиттә аның бит нидәрле арта, мәшәкатьләре арта. Уңайлыклар да булдырылырга тиеш. Уңайлыклар да талап итәләр халык. Субсардың мәсьәләһен әлбиттә бит инде нитер кирәк. Хәл итер кирәк. Һәм ошоны хәвефсез итеп нисек итеп оештырырга бик зур һораулар килеп туа. Һәм шуны нисек итеп законлы эшләр өчен менә безнең әлеге былтыр инде яңа законнар чыктылар. Һәм хәзер инде без ошо яңа законнар буенча үзебезнең булган хукмактарыбызны, маршрутларыбызны карап, аларны бөтә язып, аларның нинди катмарлымы, еңелме икәнен аңлатырга тиешбез. Һәм катмарлы була икән, анда икенче нидәр талаптар бит инде килеп чыга. Аларда нисек итеп без һәр эшкә ибәргә тиешбез. Ошондый һораулар безнең бик күп. Һәм менә рекреационный емкость дигән теге төшенсә бар. Ошо төшенсәне нисектер без әлеге көндә хан алмаган. Безнең табигать парктары бер уйлаһаң, менә безнең әле 230 мең кеше әлеге көндә үтте. Яңа елдан алып ханаганда безнең табигать парктар. Бер уйлаһаң 5 табигать паркына бу зур хан түгел, бер уйлаһаң. Икенче яктан ошо хукмактар алар бит инде бер хукмактан йөриләр. Ул хукмактар ярәхәтләнә. Ондагы үсемлекләрдән тыш нейдәрен тупрактың нидәре башлана, эрозияһы башлана бит инде, юла, һаулар менән әйтеп, аврактарга әйләнә башлай бит инде. Шундый хәвефсезлек көтә. Шуның өчен бу мәсьәләне сисересен безгә әлеге экологик яктан талап буенча эшләнелгән хукмактар кирәк. Экологик мәгърифәтсезлек алып бару кирәк һәм экологик мәдәниятебезне үстерергә кирәк. Инде бу Олы Урал хукмагы федераль проекты уга ярдәм итә ала. Итер дигән ышаныстабыз. Рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә, хөрмәтле тамашасылар. Башҡортостан Республикаһы айырыуса һаҡланған тәбиғәт биләмәләре дирекцияһының бүлек етәксеһе Рима Ғәлиева менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.